Сәлеметсез, эфирда яңалыклар вакыты. Студияда Лина Хасаншина. Акча эзләп, акчасыз калган. Аферист шулай криптовалютаның бәясе арту сәбәпле тагын 1,6 миллион сум кирәклеген ассызыклый. Әлмәттә Ришат Әбүбәкеровны искә алдылар. Спортка катнашыгыз, уйнагыз, тормышны алга барыгыз. Ознакайда Билбау көрәше буенча Татарстан Республикасы беренчелеге үтте. Көрәш буенча дөнья чемпионнары әзерләгән Ознакай җирендә ярышлар 2 көн дәвам итәчәк. Бу һәм башка яңалыклар турында мин һәм яңалыклар вакыты иҗат төркеме сөйләшәкбез. Татарстанда тагын антирекорд. Республикада узган тәүлектә 4000-гә якын кеше коронавирус юктырган. Шуларның 341-е 18 яшькә кадәрдәгеләр. Республикада пандемия чорында үлем очраклары 1662-гә җиткән, дип хәбәр итә Татарстан Республикасы Сәламәтлек саклау министрлыгының матбугат хезмәте. Узган тәүлектә коронавирустан тагын 4 кеше үлгән. Ведомствода аныклап узуларынча тәүлек эчендә коронавирустан 2 ир-ат һәм 2 хатын-кыз үлгән. Әлмәт районы авыручылар саны буенча Татарстанда 3нче урында, районда 387 авыручыда ковид диагнозы расланган. Заманча технологияләр һәм интернет шелтәре үсеше халыкка аралашу, күңел ачу, төрле товарлар һәм хезмәтләр эзләү өчен киң мөмкинлекләр ачты. Кызганыч, әлеге технологияләрне мошенниклар да үз максатларында да оста кулланалар. Гражданнарны алдау өчен мошенниклар төрле ысуллар куллануга баралар. Алар эпидемиологик вазгыять шартларында да йоклап ятмыйлар. Кешеләрнең акчасын үзләштерү өчен яңадан-яңа ысуллар уйлап табалар. Корбаннар yetmesine китергән максат бер, барысына да өстәмә акча кирәк. Корбаннарына да, корбан итүчләренә дә. 43 яшьлек ханымга да акча җитми. Узган елның ноябрендә зыян күрүче эш табарга карар кыла һәм ярдәм итүче сервис сайтында үз резюмасын урнаштыра. 17 гыйнварда аңа үзен брокер компаниясенең финанс аналитигы Илья Сергеевич дип таныштырган ир җавап бирә һәм инвестицияләр өлкәсендә эш тәкъдим итә. Мөрәҗәгать итүченең хезмәттәшлеккә ризалыгын алгач, шалтыратучы аңа сәүдә өчен шәхси кабинет төзергә һәм телефонга кирәкле барлык программалар урнаштырырга ярдәм итә. Зыян күрүчедән янәсе шәхесне верификацияләү өчен күрсәтелгән электрон почта адресына җибәрелгән паспорт мәгълүматларын да ала. 1 февральдә ир хатынга шалтырата һәм акчаны криптовалютага күчерергә вакыт җиткәнен әйтә. Аферист шулай криптовалютаның бәясе арту сәбәпле тагын 1,6 миллион сум кирәклеген ассызыклый. Акчасы булмау сәбәпле хатын әлеге суммага кредит рәсмиләштерә һәм бөтен акчаны 4кә бүлеп счетка салып куя. Алга таба кушымта аша сумманың җитмәвен хәбәр итәләр һәм виртуаль карта белән эшләү мөмкин булмый башлый. Аны активлаштыру өчен тагын 700 мең сум акча кертергә кирәк була. Хатын ул сумманы да банклар аша рәсмиләштереп озатып куя. Бераз соңрак шикле зур транзакция аркасында виртуаль карта кабат блокировкага куела. Бу юлы аны ачу өчен 1,6 миллион сум акча кертергә сорыйлар. Хатын шунда ук бу проблема хакында Илья Сергеевичка яза. Ансы финанс ярдәм сорап инвесторга мөрәҗәгать итәргә тәкъдим итә һәм телефон номерын бирә. Инвестор бу сумманы кертергә вәгъдә итә, хатын-кыз бурычын алачак процентлардан кире кайтарырга килешә. Однако через некоторое время пришло СМС-сообщение, что перевод... Бираздан соң 3нче СМС хәбәр килә. 3нче затлар күчергән акча аркасында карта кабат блокировкага куела. Аның өчен зур күләмдә акча керткән инвестор үз акчаларын кире таләп итә башлый һәм сумманы җыюга 2 көн бирә. Финанс аналитигы бу сумманы үзара бүләргә тәкъдим итә. Хатын-кызны нибары 800 мең сум акча табуын сорый һәм аңа үз автомобилен сатырга тәкъдим итә. Сатып алучыларын да табып бирә. Хатын үз машинасын 450 мең сумга сатып калган сумманы туганнары һәм дусларыннан җыя. Иске схема буенча акчаны төрле банк карталарына күчерә. Тиздән финанс аналитигы ханымга җитәкчелек аңа үз акчаларын аның өчен сарыф итүне тыя дип яза. Хатын калган суммага тагын бер заем рәсмиләштергә маташса да, банклар аңа кредит бирүдән баш тарта. Шул вакытта гына хатын мошенникларның корбаны булуын аңлый. Хәзерге вакытта җинаять эше кузгату мәсьәләсе хәл ителә. Мошенников я обратилась в полицию. По данному факту возбуждено уголовное дело. Кертелгән акчаларның гомуми суммасы 2 миллион 980 мең сум тәшкил иткән. Моннан тыш ул үзенең автомобилен дә шикле килешүгә салып җибәрә. Белгечләр үз акчаларын салу өчен брокер компаниясын сайлаганда түбәндәге билгеләргә игътибар итүне киңәште. Нибары мошенник компанияләр генә яңа трейдерларга югары процент, тотрыклы табыш вәгъдә итә. Чын брокер компаниясе Россия Үзәк банкының рәсми сайтында урнаштырылган реестрда теркәлгән булырга тиеш. Россия Ичке эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча бүлеге матбугат хезмәте буенча Алсу Нуриева, Радифа Нугманова, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга. Калабызда озак еллар Әлмәт районы башлыгы булган Ришат Әбүбәкеровны искә алдылар. Мирас спорт комплексында аның истәлегенә стөл теннисы буенча турнир узды. Ярышның тантаналы ачышында элеккеге районыбыз башлыгының туганнары, дуслары, район җитәкчелеге катнашты.
Ришат Әбүбәкеров истәлегенә өстәл теннисы буенча турнир быел 2нче тапкыр уза. Узган елдагы кебек үк мәрхүмне якын иткән кешеләр белән бер рәттән спорт сөючеләрне берләштерә. Район башлыгы Тимур Нугуманов исеменнән турнирны оештыручыларга рәхмәт җиткерәсе килә. Чараның елдан-ел күбрәк катнашучы җыючы һәрдаим узучы ярышка әверелүенә ышанам. Ришат Әбүбәкеровның тормышында спорт зур урын биләгән. Ул һәр вакыт спорт белән шөгыльләнүгә вакыт таба торган булган. Мәрхүмнең кызы Резида Әбүбәкерова сүзләренчә, әлеге турнир аларның гаиләсе өчен зур мәҗлес. Безнең хәзер теләгебез аның традициялары алга барсын, ул калдырган безгә мирасны шулай ук алга алып барып, инде яңа киләчәк буыннарга да шуларны тапшырырга безнең өчен иң мөһим. Һәм шуңа күрә дә бу турнир үткәрелә. Алдагы елларда да шулай булыр дип ышанасы килә. Һәм Алла теләсә, тагын да участникларны күбәйтеп, бу турнирны тагын да зур үрләргә алып барасы килә иде. Узган ел беренче тапкыр үткәрелгән ярышның оештыручыларының берсе Марсель Бикмуратов. Ул 80нче еллар башыннан комсомол сәркатибе булып эшләгән вакыттан ук Ришат Әбүбәкеров белән таныш. Физик культура һәм спортның зур яратучысы иде һәм аның яраткан спорт төрләренең берсе өстәл теннисы иде, дип искә ала Әлмәт районы профсоюзлары координация советы рәисе. Одним из любимых видов спорта его был это настольный теннис. Гел үзе уйный иде, зур вазифаларына карамастан буш вакыты булганда һәрдаим уйный иде. Без аңа бик рәхмәтле, әлеге спорт түрен үстергән, үз вакытында төрле вазифаларны биләп ярдәм иткәненә. Мы ему очень благодарны за то, что он развил данный вид спорта, поддержал в свое время, работая на различных должностях. Уенның кагыйдәләре гади. Туп көндәш ягына чара һәм өстәлне узарга тиеш. Кагыйдә ике якка да эшли. Турнирда 30дан артык өстәл теннисын сөюче катнашты. Иң яшь теннисчыга 13 яшь булса, иң өлкәненә 70. Мен спортта гел катнашам. Тенниста мирас ачылгандан соң уйный башладым. Бу турнирда 2нче ел катнашам. Спортны яратам. Bütün kişiге телим исәнлек, саулык. Спортка катнашыгыз, уйнагыз, тормышны алга барыгыз. Көч, җитезлек һәм традицияләр. Азнакай шәһәренең Шатыртау арена спорт комплексында зур спорт бәйрәме узды. Билбау көрәше буенча Татарстан Республикасы беренчелегендә 200гә якын спортчы катнашты. Батырлар турнирыннан Эльмира Шәрифуллина репортажы. Көрәш буенча дөнья чемпионнары әзерләгән Азнакай җирендә ярышлар 2 көн дәвам итәчәк. Һәм анда барлыгы 20 команда катнаша. Ярышларда 2005-2007 елларда туган егетләр һәм кызлар катнашты. Азнакайны 30 спортчы тәкъдим итте. Араларында 17 кыз бар иде. Мин йөридем башта кул көрәшенә. Миңа ул бик ошый иде, но мин көрәшкә күчтем. Көрәштә миңа күбрәк ошый. Конкурсның географиясы киң. Турнирда республиканың 20 районыннан 170 спортчы килде. Без Чаллыдан килдек. Бүген көндә 3 малай да бер веста көрәштеләр. Пока берсе менә бара әле. Трибуналарда җанатарлар, спорт сөючеләре урын алды. Алар арасында көрәшче Миннегалиев Илфатның бабасы да бар. Ул оныгы катнашында бер генә ярышны да калдырмаска тырыша. Һәр минем бәләкәй улым да бар. Ул быел 3нче класста укый. Ул турды менә әле көрәш буенча, татарча көрәш буенча көрәшә инде. Анда уңышлары бар инде. Беренче урында да калай, икенче, өченче урында да калай. Азнакай батырлары тоторыклы рәвештә иң югары нәтиҗәләр күрсәтеп киләләр. Көрәш буенча мондый югары дәрәҗәдәге ярышлар Азнакайда инде 5нче тапкыр үткәрелә. Искитмәлек, шуның хәтле йылылык белән бөтен командалар, 20 районнан килгән командалар бөтенесе бик канәгать. Бик зур рәхмәт әйтәсе килә Марсель Зуфаровичка. Район башлыгы Марсель Шайдуллин барлык катнашучыларны сәламләп, районда спорт үсешен, көрәш белән шөгыльләнүчеләрне ассызыклап узды. Алга таба көрәшне тагын да күтәрергә, традицияләрне дәвам итәргә чакырды. Без көрәшне яратабыз, үзебез дә көрәшеп йөрдек бит инде, шуңа күрә көрәшне һәм инде һәр вакыт ярдәм итәргә тырышабыз. Менә авылларыбызда да безнең бик күп секциялар эшли, шәһәрдә дә, мәктәпләребездә дә. Яшьләр арасында бигрәк зур конкуренция бүгенге көндә. Шуңа күрә аларга бик зур рәхмәт, әти-әниләренә бик зур рәхмәт. Һәм инде Алла бирсә, әле тагын безнең чемпионнарыбыз тагын да күбрәк булыр. Менә дөнья чемпионнары инде безнең Миннегалиев Илфат, Геленберг Полина.
Аларга менә бик зур рәхмәт. Алар инде дөнья күләмендә шундый чемпион булдылар. Без инде аларга бик зур рәхмәтле, алар белән горурланабыз. Билбаулы көрәш милли көрәштән үзенең кагыйдәләре, шартлары буенча аерыла. Спорт идарәсе начальнигы Рәфис Миннеханов әйтүенә караганда, бу төр буенча ярышлар беренчеләрдән булып Азнакайда үткәрелә башлый. Безнең республикада күп районнарда, Карагаш районында татарча көрәш белән көрәшә. Бу татарча көрәш белән аермасы бик зур монда. Монда кагыйдәләр икенче төрле, билгә менә ниләр билбауларны әйләндереп, кысып, бәйләп куеп көрәшәләр. Монда оценкалар икенче төрле. Бу көрәш бөтен этапта дөньяда нитегән. Бу Средняя Азиядагы командалар шушы аларның уже үзләренең милли көрәшләре шушы. Ярышлар 2 көн дәвамында барды. Үз категорияларында җиңү яулаган иң яхшы көрәшчеләр Россия чемпионатында республикадан яклау мөмкинлеге дә алдылар. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Азнакайда узган Билбау көрәше буенча республика беренчелегеннән әлмәтләр дә медальләр алып кайтты. Үз авырлык категорияләрендә җиңүчеләр Булат Масков, Усман Махмич һәм Румил Симкичев. Мактаулы 3нче урында Альберт Кузнецов. Ә хәзер кыска вакытлы рекламага бүленәчәкбез. Аның артыннан ук безнең эфирда Әлмәттә теннис буенча Россия кубогы узды. Татнефтьнең матди ярдәмендә менә Кубок России үткәрәбез. Россия чаңгы юллары 2022 ярышларына калабыз да кушылды. Чаңгы ярышлары беренче тапкыр Экстрим паркта үткәрелде. Әлмәтләр гашыклар көнне ничек карый? Һәр кемгә мотор ишушындай йөрәкләр, открыткалар бүләк итәбез. Реклама тиз узачак. Безнең белән калыгыз. 4 февральдан 13 февральга кадәр Әлмәттәге Теннис Сити спорт үзәге базасында теннис буенча Россия кубогы ярышлары узды. Ярышларның соңгы көндә спортчыларны бүләкләү тантанасында Татнефть ашык акционерлар җәмгыяте генераль директоры урынбасары Рөстәм Мөхәммәдиев катнашты. 10 көн дәвамында Россиянең төрле төбәкләреннән килгән иң көчле спортчылар Теннис Сити спорт комплексында Россия кубогы өчен ярышты. Кубок России мы принимаем только лишь потому, что здесь Россия кубогын без бары тик монда Әлмәттә шундый зур ярышлар үткәрергә мөмкинлек бирә торган лаеклы база булдырылганга гына кабул итә алабыз. Һәм булар барысы да безнең компания Татнефть компаниясе ярдәме белән оештырыла. Зур теннис лайында менә минем әйтәсем килә, 20 ел элек Әлмәттә бу спорт белән шөгыльләнүче юк, телевизордан да бар иде без аны. Менә шушындай Виктор Васильевич кешеләр аркасында һәм инде Татнефтьнең матди ярдәмендә менә Кубок России шуны үткәрәбез. Әле алда планнар зур. Виктор Васильевич эшләсә, Татнефтьнең кереме булса, бу спорттан да алгарак үсәргә булды. Турнир гадәттәгечә Әлмәттә 2009 елдан бирле үткәрелә. Бу елны инде ул 14нче тапкыр уздырылды. Ярышлар ялгыз һәм парлы ир-атлар һәм хатын-кызлар арасында үткәрелде. Анда Россиянең 50ләп шәһәреннән 120дән артык спортчысы үз көчен сынады. Это прежде всего это дети. Бу иң элек балалар, өлкәннәрнең ничек уйнаганын күреп, алар зурлар кебек булдырасылары килә. Бу чыннан да элек Европада гына булган яңа спорт төре. Һәм безгә ул күпкә соңрак, бигрәк тә Татарстанга бик соң килеп керде. Татарстан бер кайчан да теннис төбәге булмады. Шуңа күрә безгә мондый спорт төрен уздыруга ышанып тапшырганнар икән инде. Бу әлбәттә шундый зур база булганлыктан. Лице Шамиля Анварович Тарпищев доверила проводить такой вид спорта. Финалда ялгыз, парлы һәм катнаш парлы разрядта җиңүчеләр билгеләнде. Турнир бөтен илдән спортчыларны җыйды. Мәскәү, Санкт-Петербург, Сочи, Казан, Воронеж һәм башка бик күп төбәкләрдән спортчылар катнашты. Для меня теннис в первую очередь это Минем өчен теннис беренче чиратта бу дисциплина, ягъни корттагы тырышлык тормышымда тупланырга, тулыланырга ярдәм итә. Мәктәптә үз көчемне яхшырак бүләргә ярдәм итте. такой путь длинный проделан, что хочется его выполнить до конца. Мәскәүнең Россия җыелма командасының төп составыннан булган Елена Приданкина әлеге парлы ярышларда Полина Яценко белән уенда 2нче урынны яуладылар. Кызлар икесе дә теннис белән 4 яшьтән шөгыльләнә. Теннис барлык мускул төркемнәрендә диярлек яхшы формада тотарга булыша. Шулай ук сулыш һәм йөрәк системаларында яхшы үстерә, кан әйләнешен яхшырта. Фирай Юнусова, Тимур Туманов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. 12 февраль көнне Әлмәттә Россия чаңгы юллары 2022 ярышлары узды. Ярышлардан тыш җырлар, биюләр, призлар һәм тәмтемнар да оештырылган иде. Бу юлы әлеге вакыйга беренче тапкыр 2 километр трассада әзерләнгән Экстрим парк территориясендә үткәрелде. Җиңүчеләр кыйммәтле бүләкләр алды, ә финишка кадәр килүчеләрне нинди сюрприз көткәне Фирая Юнусова сюжетында.
Быйыл масса күләм шаңгы ярышлары беренче тапкыр Экстрим паркта үткәрелде. Анда 4000-нән артык катнашучы катнашты. Һәм иң беренче инде шаңгы ярышларын мәктәп укучылары башлап җибәрсә, оешма җитәкчеләре аларны дәвам итте. Ярышларда оешма җитәкчеләреннән лаеклы ялга чыккан ветераннар да читтә калмады. 11 ел буена шаңгы белән шөгыльләнүче Роза Вахитова иң мөһиме җиңү түгел, ә катнашу ди. Хәрәкәттә бәрәкәт, шуңа күрә лыжа чыгарга дигән сайын һәр вакыт чыгабыз, менә лыжада чыгабыз. Янга еженедельно, атна сайын янга санаторий янның площадкасына йөрибез. Энергия заряжаемся, лыжа шуып кайткач, дәртләнеп китәбез. Мәктәп яшеннән үк шаңгыга баскан яратып шөгыльләнүче Нәфисә Пагарипова әлеге ярышларны оештыручыларга рәхмәтләрен җиткерде. Шаңгы безгә исәнлек, саулык бирә, сәламәтлек бирә. Җәй көне мин йөрим велосипед белән йөрим. Гаиләләре белән килгән Хантимировлар ярышта кызлары өчен сөенүләрен яшерми. Сәламәт яшәү рәвеше иң элек гаиләдә башланырга тиеш ди гаилә башлыгы. Әлеге фикергә балалар бакчасында эшләүче Алсу Фасхетдин кызы да кичкенәдән шаңгыга булган кызыксынуны арттырырга кирәк дип саный. Без инде сәламәт яшәү рәвешен беренче чиратта куябыз. Шаңгы спортына без бик уңай карыйбыз. Без инде һәр кышны шаңгыга басабыз, шаңгы белән йөрибез. Минем әле улым да бар. Шуңа күрә инде сәламәт яшәү рәвеше безгә беренче чиратта тора инде. Шаңгы ярышында беренче тапкыр катнашам. Шаңгы белән без 5нче класстан ук шөгыльләнәбез. Рәхәт бик. Бу шаңгы ярышында нык күңелле булды. Ул шундый адреналин бирде, нык рәхәт. Барысы белән дә катнашасың, күрешәсең. Рәхәт булды. Еще шундый энергетика монда, бөтенесе җиңергә торалар. Ул күтәрә инде теге җиңү ниен. Нык рәхәт булды. 3, 2, 1, старт! Ярыш вакытында Әлмәт шаңгы спорты федерациясеннән призлар да уйнатылды. Анда 14 яшьтән өлкәнрәк теләгән һәркем катнаша алды. Төп приз Телеком компаниясе тарафыннан бирелгән смартфон иде. Шулай ук 2 пар йөгереш шаңгысы һәм шаңгы ботинкалары, шаңгы таяклары, шулай ук ботинкалар өчен ныгытма, төрле партнерлардан сертификатлар да таратылды. Ә иң кызыгы финишка килеп җиткән һәркемгә витаминлы флюсыннар әзерләнгән иде. Яхшы кәеф, күтәренке рух белән спортчыларны алкышларга килгән җанатарлар да кайнар чәйдән авыз итеп китте. Фирай Юнусова, Тимур Туманов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүген 14 февраль гашыйклар көне. Кемнәрдер аны изге вәли көне дип тә атый. Әлеге бәйрәмнең барлыкка килгәненә 16 гасыр дип фаразлана һәм ул дөньяның күп кенә илләрендә билгеләп үтелә. Ничек кенә аталмасын, гашыйклар бу көнгә аеруча зур игътибар бирә. Бу бәйрәмнең сәбәпчесе Рим Рухания Валентин. Ул императордан курыкмыйча яшерен төстә легионерларга никах укый. Ачуланышкан гашыкларны дуслаштыра, мәхәббәт хатлары язарга һәм бүләкләр бирергә ярдәм итә. Әлбәттә, бу хакта билгеле булгач Валентинны җәзалап үтергә дигән әмер бирелә. 496 елда Рим папасы Гелесиос 14 февраль көнен изге Валентин көне дип игълан итә. Шул вакыттан алып бу көнне мәхәббәт хатлары, ягъни Валентинкалар язуга гадәткә кереп китә. Рәзилә апа тормыш иптәше белән 45 ел гомер кичергән икән. Аның да гашыклар көне турында үз фикере бар. Siz нәрсә уйлыйсыз бу көн турында? Нәрсә уйлыйсың? Әйбәт инде, мәхәббәт көне әйбәт. Карт булсаң да мәхәббәт бар. Яшәйбез. Яшь булсаң да. Мәхәббәт ул гомумән нәрсә? Бер-береңне яратып, хөрмәт итеп, тагын нәрсә дiyeyim. Туган көне белән, достым. Рәхмәт. 14 февраль Илнурның туган көне аңа 18 яшь тулган. 14 февраль аның өчен гомер бәйрәме, шуңа күрә егет берәүгә дә бүләк әзерләмим ди. Илнур сыман якыннары алдан Валентинка әзерләп куймаган кешеләр өчен район мәдәният йорты хезмәткәрлеге гашыйклар көне белән шәһәр халкын урамда тукталышта укытадылар. Бүген гашыклар көне. Менә шушылай матур акция оештырдык әле. Һәр кемгә матур шундый йөрәкләр, открыткалар бүләк итәбез. Һәм дә инде менә шушы матур рюкзактан тәмле конфетлар алалар. Һәрбер катнашкан, акциядә катнашкан кешегә шушындый матур эмоциялар, матур хисләр калсын дип, истәлекләр калсын дип шушындый акциядә катнашабыз. Бүген гашыклар көне. Күңел күтәренке һәм кәеф яхшы булырга тиеш. Үзеңнең кәефен үзем күтәрүч, мин дә акциядә катнашырга булдым әле. Мәхәббәт хакында аңлашканда сүзләр артык. Ярдәмгә чәчәкләр килә. Әйтергә базмаган хис-тойгыларны сезнең өчен алар әйтеп бирер. Чәчәк сатучыларында бу көнне урак өсте. Продаются даже очень хорошо.
отмечают, ярко. Вся молодежь приходит своим девочкам, цветочки дарит. Вот весь ажиотаж с утра, в обед и вечером, когда все на свидание идут. Шешек сатучысыларына қарағанда ең көбі қызыл розалар сатыла екен. Қызыл роза ул мәхәббәт, хөрмәт һәм соклануны белдерә. Демәк, шәһәребез халкында мәхәббәт хисләре сүнми. Алсу Амирова, Айдар Кабиров, яңлыклар вакыты Лучелмә телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Динә Хәсәншин һәм монтаж операторы Динара Гайнутдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.